Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәлату вәссәламу галә сәййидина нәбиина Мөхәммәд вә галә алихи вә сәхбихи әҗмәгыйн. Әссәламу галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Үземнең сәламнән тапшырам һәм инде мине делегат итеп җибәргән Удмуртиядән мөфти Фәиз хәзрәтнең сәлам сүзләрен тапшырам. Татар иҗтимагый үзәгеннән һәм инде татарларның мәдәни автономиясе җитәкчеләреннән сезгә сәлам тапшырам һәм рәхмәтләрне белдерәм шушындый зур съездларга чакырып сүзләр биргән өчен. Минем темам нәрсә ул тарих? Тарих ул вәгазь, тарих ул гыйбрәт. Инде миңа хәтле Фәүзия апа чыгыш ясады. Ул чыккач курыккан идем, минем әйткән сүзләрне әйтеп бетерсә дип, өч көн буе әзерләнгән текстларны дип. Аннары Җәлил хәзрәт чыкты, әлхәмдүлилләһ, күп сөйләмәде, миңа да сүз калдырды. Һәм мин инде шул ике үзем ихтирам иткән кешеләрнең, шәхесләрнең сүзләрен дәвам итеп әйтер идем. Тарих ул элекке заманнарда булган вакыйгаларны искә төшерү һәм теркәп бару гына түгел. Тарих ул хәзерге заманда һәм киләчәктә булачак буыннар өчен гыйбрәт, сабак һәм вәгазь. Милләтебез өчен авыр булган бүгенге көн шартларында борынгы бабайларның данлы һәм сокландыргыч тарихлары безгә милләт буларак сакланып калырга, яшәргә һәм яшәргә көч һәм дәрт биреп торучы чыганакка әверелергә тиеш. Менә хәзерге вакытта сөйлибез, әлхәмдүлилләһ, китаплар чыга. Әмма ул китаплар безнең тәрбия чарасына әверелә микән? Менә нәрсәдә сорау туа. Аларны кемнәр укый икән? Кызганычка каршы, татар телендә чыккан китапларны, әдәби телдә чыгарганнарны чит төбәкләрдә бөтенләй укучы балалар бетеп бара. Урыслашып барабыз. Шушы заманнарда без шул тарихны тәрбия чыганагы итеп куллана алырбыз микән? Шушы язган китапларыбыз китапханәләрдә, русча әйткәндә, мертвым грузом гына ятып калмас микән һәм без соңга калмабыз микән тәрбияләүдә? Тарихыбыз белән мактанып һәм сокланып кына калырга түгел, аннан үрнәк алырга кирәк һәм без аны милләттәшләребезгә карата нәкъ шушылай кулланырга кирәк. Менә Фәрдия апа әйтте инде чукындыру мәсьәләсе турында. Тарихта бар, чыганаклар бар, архив, архивлар бар. Безнең хәтта Ижауда да, Татарстанның һәм кайсы районын хәтерләмим, бер район турында теркәлеп калган, чукынган татарлар качып авылдан китәләр шәһәргә, хәтта шәһәрдә яшәүчеләрне дә эзәрлекләп, шунда эзәрлекләүчеләр җибәреп, донос язып яталар боларга. Шәһәрдә түбәтәй киеп урам буйлап йөриләр, ди. Туган авылларына кайтып кире мөселманлыкка күчәргә үгетлиләр, ди. Инде шул тарихларны укый-укый күз яшьләр чыкты. Күз яшь чыкты. Ул вакытта туган авылларын ташлап киткәннәр динне саклар өчен. Ә бүген исә газиз балаларыбызны башка милләтләргә өйләндереп, кияүгә биреп, Түр башына мендереп утыртабыз. Безнең оныкларны чукындыручы кешеләрне беләсезме? Менә кайда тарих ята. Күз яшьләр чыгарлык. Минем туган авылым Кистем авылы. Элек 500 йортлы авыл булган, 1500 кеше, 2500 кешесе булган. Бүген 350 йорт. 800 гә якын кеше. Шундый матур мәчетебез бар иде, манарасы кызганычка каршы ава башлай сүтәргә туры килде. Менә игътибар итсәгез, китаплар күргәзмәсендә куелган баннерда безнең авыл. Әле генә күрсәткәннәр китап, Татарская деревня дигән китап безнең авылның ние күргәзмәсе. Мәскәү татарлары Аулак өйгә дигән чарага афиша ясаганнар, безнең авылның рәсемен куйганнар, чын татар авылы дип. Чын татар авылы булып кала алабызмы соң? Эшләп чукындыру юк, үз теләгебез белән оныкларны чукындыру бара. Чиркәүгә этләре тагып кайталар, әби-бабайлар куанышып, оныгым кайткан икән дип бер сүз әйтмичә кабул итеп алабыз. Тарихтан гыйбрәт алмыйча. Инде Аллага шөкер, әлбәттә, эш бара. Минем докладым бик озын иде, кыскартып кына сөйлим инде. Төрле китаплар чыга бездә дә. Әмма ни кызганыч, саллы китаплар чыгарырга акчабыз да юк. Татарлар турында Удмуртиядә эшмәкәрләр күп түгел бездә, акчаларын бирердәй. Әмма саллы китапларны укучысы да калмыйча бара түгелме соң? Бераз күчергә дә әзерләдем сайтларны. Менә элеккесенә калдырыгыз әле. Аллага шөкер, китап та чыга, телевидениедә дә бетә. Менә бүген дә интервьюлар һәр төбәктән алалар, Татарстаннан да күрсәтеп тора. Үзебезнең дә журналистларыбыз бар, аларга да бик зур рәхмәт. Дөньялыкка чыга. Дисклар да чыкты, әлхәмдүлилләһ. Вакытлы матбугатта да, газетларда чыгып бара. Инде бер мәсьәләгә туктыйсым килә, сүзне кыскартып, музейлар мәсьәләсе. Инде бездә дә, әлхәмдүлилләһ, туган авылымда 92 нче елдан бирле музей эшләп килә, үзем башында ук торган идем, һәр көн дә шуны җитәклим. Башка районнарда, күп кенә авылларда музейлар бар. Экскурсияләр үткәрәбез. Шундагы музей әйберләрен кулланабыз микән тәрбия чарасы итеп? Нәрсәгә кирәк безгә музейлар? Иске әйберләрне җыеп, аларны кайдадыр саклап, килгән халыкка мактанып күрсәтер өчен генәме? Юк, моны белән чикләнергә кирәкми. Музейлар да тәрбия чарасы булырга кирәк, чөнки һәрбер музейдагы экспонат, ул безнең милләтнең мәдәниятле, динле һәм әдәпле булуын чагылдыручы ачык дәлилләр булып тора. Берничә әйбергә генә игътибар итәсем килә. Күп кенә музейларда комганны иң кадерле урынга куярга җирәнәләр. Имеш, ул бәдрәфтән куллана торган әйбер дип. Комган ул безнең чисталыкның билгесе. Чын татар комганлы булырга тиеш. Әгәр без шуны музей аркылы кешеләргә аңлатып чисталыкка өйрәтсәк, динебезгә өйрәтсәк, шушының белән генә булса да, мөселман булмаган, яныбызда торучы башка милләтләрне аерылыр идек. Бу кеше тәһарәтле, комганы бар, моның комганы юк, бу милләтнең комганы юк, болар мөселман түгел дип аера белер идек. Икенче әйбер, менә монда да витриналарда куелган татар милли киемнәребез. Авыл музейларына барсак, күрәбез. Хатын-кызларның киемнәре озын итәкле, озын җиңле һәм иң кимендә хатын-кызларның башында ике яулык, бер генә түгел. Ә бүген исә, исбатларга тырыша кайбер кешеләр, имеш, татар кешеләре яулык, татарларда яулык булмаган, калфак тагып кына йөргәннәр дип, баш түбәләренә. Кайсы музейда күрәбез калфак таккан фотографияләрне, калфак таккан хатын-кызларны? Күрсәк тә, бу егерменче гасыр башында һәм утызынчы елларда Европага, Европа модасына күчеп киткән татар интеллигенциясендә гына. Бер авылда да калфак белән тагып хатын-кыз урамга чыкмаган. Хәтта мин бәләкәй чакта әбиләр дә әле, ялгыз өйләрендә калган вакытта да оекларын салмадылар, кыска җиңле күлмәк кимәделәр. Артларына яулык та бәйләмәделәр, хәтта әле яулык булса да артка бәйләмәделәр. Ни өчен? Чөнки бу безне татар буларак күрсәтә торган әйбер иде. Хәзер киемне барысын да бер тигез ясадык, урамнан барганда әллә әссәламүгаләйкүм дип дәш, әллә здравствуйте дип әйт, танымыйсың кешене кием буенча, хатын-кызларны аеруча. Ирләр дә шулай, түбәтәй мәсьәләсенә килсәк. Һәрбер музейда бишек бар. Моны да күрсәткәндә нәрсә микән башка килә. Юри генә менә язып алдым. Бүгенге көндә демография дибез. Милләтебез саны кимеп бара дибез. Мәсәлән, безнең Удмуртиядә гына да 2002 елда 109 мең татар булган. 2010 елда 98 генә калган. Шул берничә ел эчендә, сигез ел эчендә, 11 мең татар да юкка чыккан. Һәм бүгенге саннар тагын да уйландырырлык. Ә сәбәбе нәрсәдә? Шәһәргә китүдәме? Юк, шәһәрдә шул учетка керә. Күпчелек гаиләләрдә бер генә яисә ике генә бала булганга күрә. Инде музейда бишекне күргән саен искә төшә әбиләрнең сөйләве. Бишекне татар гаиләсендә беркайчан да чормага мендереп куймаганнар. Хәзерге заманда гына унар ел чормада ята бишек, тузан ашап. Гаиләдә ишле булган, бер йортта дүртәр килен яшәгән. Килен белән бергә кайнанасы да бала тапкан, ә китергәннәр, кардәше дә бала китергәннәр. Һәм бер бишек тә хәтта ике бала берьюлы ята торган булган. Шуны искә төшереп, куллана белмибез, тәрбияли белмибез бишекнең нәрсәдә мәгънәсе икәнен. Тагы бер кат әйтәм, бишекне беркайчан да татар гаиләсендә чормага мендереп куймаганнар, һәрвакыт бала туып торган, үсеп торган. Нигә бүген бала тапмыйбыз? Өстәлгә кыен акча юк, диләр. Әллә элекке заманда җиңелрәкме булган? Тарихны язабыз, кайсы да ул заманда татарга җиңел булган яшәргә? Булмаган. Алар курыкмаганнар, ашата алмам дип, чөнки Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, ашата алма, ачлыкта, ачлыктан дип куркып, балаларыгызны үтермәгез, ди. Чөнки сез ашатучы түгел, мин үзем айтып биреп торучы, ди. Шуны истә тотып тәрбияләми алабызмы балаларыбызны? Юк. Киресенчә әйтәбез, балам, ашыкма. Әле эшең дә юк, квартираң да юк. Бала табу карар итмәгез, ничек үстерәсез баланы дип. Русча әйткән нищету плодить дип сүз табып чыгардылар. Бала үз бәхетенә туа дигән татарларда сүз бар. Тагы бер әйтә торган сүз мөмкин, бар вакыт. Ул үзебезнең тарихи хезмәтләребезне китап язып кына түгел, төрлечә төрле чаралар белән куллану. Мәсәлән, фестивальләр үткәргәндә куллану. Бездә менә матур гадәткә кереп китте. Һәм инде Аллага шөкер, узган елның җәендә Истемдә Касимовлар фестивале үткәрдек. Һәм ул ике өлештән торды. Гадәттә фестиваль дигән нәрсә тора инде фольклордан концертка әверелә һәм әле аракы эчү мәҗлесенә кайчакта әверелә. Без шундый ясадык, икегә бүлеп ясадык. Беренчесе булды этнографик әйбер һәм краеведческий әйбер. Тарихыбызны торгызып, үзебезнең милләттәшләргә күрсәтебез килде, кемнәрдән без чыктык дип. Касимовлар князьлар нәселе. Һәм сәхнәгә мендереп, слайдларны табыгыз әле, кайсында бар. Сәхнәгә мендереп, князь Касимнан васыять әйттердек. Менә Фәүзия апа чыгып китте, һәрвакыт әйтә, һәрбер татарлар яшәгән һәрбер шәһәрдә хатның костюмы булырга тиеш, Гүзәл. Шундый костюмны булдырып, сәхнәгә мендереп, васыятьләрне әйттердек. Халык күз яшьләренә тыңлады. Чөнки бу да тәрбия. Ул васыять язылып калмаган булса да, күңелдән чыккан әйбер иде, уйлап зәбергәчтен минем карт улым язса да, Касыйм бабай әйткән шикелле булды. Менә шундый чаралар кулланырга кирәк. Зур сәхнәләргә чыгып, меңәрләгән халык җыела торган фестивальләрдә краеведлар катнашырга тиеш. Бу чагында гына без тарихыбызны кешегә җиткерә алабыз. Ә китапларны, гафу итегез, кеше күп укымый. Менә мин дә китап чыгарган идем, бәләкәй генә. Акчасы булмаса, ну, бәләкәй китапны күбрәк укый халыкка караганда, калын укып бетерү кыенрак. Шунда да бәхетле, ансы да бик әзме чыкса да. Рәхмәт.